Тапшырыбызга килгән сираттагы йылы истәлекле тәбрикләү хаты Булгаков авылында көн итүче Галиян Булат улы Батраевка юллана. Безнең өчен иң кадерле кешебез, тормыш иптәшем, атайыбыз, кайныбыз, картатайыбыз Галиян Булат улы матур гомер байрамы белән котлап, йөрәк түренә елган иң изге хисләребезне yetkirgебез килә дип башланып китә хат юлдары. Атайыбыз 1957 елның кар буранлы айдарының бере 29 гыйнварында Бишбүләк районы Каныкай авылында Хөсниябал һәм Булаттың ишле гаиләһендә дөньяга килә. Ул 4нче бала. Авылда 8нче классты тамамлагач республиканың Рәми Гарипов исемендәге 1нче һанлы гимназиясына укырга бара. Уңышлы тамамлап, авыл хуҗалыгы институтында һөнәр үзләштерә. 5нче курста әсәйебез белән гаилә корып, 2 балага, 1 ул, 1 кызга гомер бүләк итәләр. Институттан һуң ул авылга кайтып, Марс колхозында экономист, партия оешмаһы секретаре вазифасында хезмәт юлын башлай. 1987 елда Өфөгә күсәләре Башкортстандың министрлар советын оештыру бүлегендә эшләй башлай. Һуңгарак гаилә, хезмәт һәм халыкты социаль яклау министры урынбасары итеп тәгаенләнә. Әле гендә хаклы ялда шулай булуга карамастан шул юсыкта эшләвен дәвам итә. Әсәйебез белән яньян сәрдәренең уңышларына һөйенеп, гөрләтеп дөнья көтәләр. Атайыбыз безнең өчен һәр вакыт дөрес яшәү үлгеһе булды. Эшһөяр, намыслы, киң күңелле, олы йөрәкле, көчле рухлы, кадерле кешебез безнең өчен әле һаман ныклы терәк, таяныз. Дөнья булгас төрле сактар була, бер ниндәй кыенлыктарга бирешмәй. Улар алдында баш игмәй, һәр сак алга табын барды. Бездә ныкышмал максатыбызга ирешүсән булырга өйрәтте. Күркәм гомер байрамы белән тәбрикләп, кыш мизгеленә генә саф, матурлыкты күңеленә яган кешебезгә кырыстай ныклы һаулык, ян тыныслыгы, бәхет, шатлыкка сырын алган озын гомер, бөтен изге ниятләрнең тормышка ашуын теләйбез. Атай бит ул өйдең яме, тормышта олы терәк, сәламәт бул, озак яшә, һин бит атайыбызга бик кирәк. Атай дип өндәшү шундай рәхәт, рәхмәт атай, һәммә бездән рәхмәт. Атай булдың, атай булып калдың, һәр гөнеңдә безнең өчен яшәп. Атай дип әйтә алу бәхет, һин яшәйһең һәр сак безне уйлап. Безгә алган теләкләреңдә булһа ине атай бәхилләтеп дип, иң изге теләкләрен һезгә тормыш иптәшегез, балаларыгыз һәм ян-ян сәрдәрегез юллай. Хөрмәтле Галиян Булат улы, якындарыгыз һезнең өчен матур йырда хайлаган, рәхим итеп тыңлагыз. Атайлы йорт, атылы йорт, төзек ипле маллы йорт. Атайлы йорт, кунаксыл йорт, бишекле йорт, бала йорт. Атайлы йорт, йылы йорт, усагында үлмәт ут. Арбалы йорт, салгылы йорт, был йорттан ескитмәс кот. Гөрб гадәтен хаклаган, нигедле йорт, нурлы йорт, балалы йорт, урайлы йорт, тальян мылы йырлы йорт. Гөрб гадәтен хаклаган, нигедле йорт, нурлы йорт, балалы йорт, урайлы йорт, тальян мылы йырлы йорт. Туфан каршы алган, табынлы йорт, тугансыл йорт, фатихаһын биреп калган, бисмиллалы газиз йорт.
ғадатын ақлаған, нигеділі йұрт нұрлы йұрт, балалы йұрт, қурайлы йұрт, тальян мұлы ерлы йұрт. Ғұрып ғадатын ақлаған, нигеділі йұрт нұрлы йұрт, балалы йұрт, қурайлы йұрт, тальян мұлы ерлы йұрт. Балалы йұрт, қурайлы йұрт, тальян мұлы ерлы йұрт. Атайлы йұрт, изге йұрт. Атайлы йұрт, изге йұрт.